Яңа спорт заллары һәм мәйданнары төзекләндерелгән мәктәпләр, балалар бакчалары сәнәгать һәм агросәнәгать күрсәткечләрендә үсеш саннары. Татарстан Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин Идел, Аръяғы районнарына сәфәр вакытында республика программаларының һәм федераль проектларының үтәлешен бәяләде. Буада парламент рәисенә яңа спорт залларын күрсәттеләр. Тәтеш районында агросәнәгать үсеше турында сөйләделәр. Шикәр заводы микрорайонында 2000-гә якын кеше яши. Төзекләндерү эшләреннән соң җирле парк халыкның яраткан ял итү урынына әйләнде. Йөгерү, велосипедта йөрү юллары, тренажерлар һәм тагыннар бар. Отдыхают не только взрослые, отдыхают дети. Парк искиткеч матур. Без шәһәребезне яратабыз һәм горурланабыз. Какие оценки будете учиться? Я на 5. Я тоже на 5. Тагын 2 атнадан соң 400-дән артык бала 1-нче сыйныфка укырга бара. Парламент рәисе Фәрит Мөхәммәтшин аларны шәһәр паркында сәламләде. Ул яңартылган скверны, шулай ук яшьлек спорт мәктәбендә бәяләде. Биредә волейбол федерациясе җитәкчесен мәктәп волейбол лигасы чемпионнары каршы алды. Учиться хорошо, заниматься спортом, его величеством волейболом. Я как президент Федерации волейбола республики буду за этим с удовольствием наблюдать. Бу егетләр иң яхшы чыгарыр сыйныф укучылары, районның горурлыгы. Алар Олимпиада, Бөтен Россия ярышлары җиңүчеләре, бердәм дәүләт имтиханнарында иң югары балл җыючылар. Фәрит Мөхәммәтшин яшьләрне кызыксындырган сорауларга җаваплар бирде. Импульс универсаль комплексы буа халкының физик үсешенә яңа этәргеч ясады. Ул 1 еллык ачылды. Биредә волейбол, баскетбол, мини-футбол, краш буенча зур турнирлар узды инде. Татарстанда республика президенты программаларын гамәлгә ашыруның мондый мисаллары аз түгел. Бу хакта район активы белән очрашуда сүз барды. Вот посмотрел спортивные объекты, они, конечно, очень городского уровня. И самое главное, насытили такой активной там спортивными мероприятиями. Занимаются дети разных возрастов на снарядах, на спортивных площадках. Это говорит о том, что и здоровье этого поколения будет в надежных руках. Игеннәрне урып җыю көнүзәк бурыч. Зандаш Тәтеш районының Бакырчы хуҗалыгында бертөпле культураларны җыеп амбарга урнаштырганнар инде. Кукуруз, шикәр чигәндәрен җыеп аласы, төрекләргә кышка асык әзерлисе бар. Терлекчелектә дә саннар күпләргә үрнәк. Бер сыердан урынча көнлек савым 16 килограммнан артык. Фәрит Мөхәммәтшин хуҗалыклар җитәкчеләре һәм авыл җирлекләре башлыклары белән аралашты. Вы думаете, что это к сентябрю созреет? Ну, осенний сев трав, думаю, Зайдет? Зайдет, да. Надеюсь на это. Узган 3 елда авыл җирлеге сизелерлек үзгәрде. Республика федераль программалар ярдәмендә күп функцияле үзәк, фельдшерлык пункты, универсаль спорт мәйданчыгы төзелде, юллар ремонтланды. Авыл халкы акчасына зыярат, чишмәләр төзекләндерелде. Бу районнарда булганда без авыл хуҗалыгының состояниесен әйтик, андагы эшләр белән кызыксынып, уборка мәсьәләләрен, урып җыю мәсьәләләрен карап, тагын да киңәшләшеп, ниндидер яңалык, яңа ярдәм сорыйлар, аларны кайткач бергәләп уйлашырга насыйп итәбез. Эшләнгән эшне халкыбыз күрә, үзебезнең җитәкчелеккә, президентка ышанычын күрсәтерләр дип өметем зур. Хәзер җирлек советында уңайлы шартларда эшли. Бакырчыда республика программасы буенча төзелгән җирле башкарма комитет бинасында ачтылар. Фәрис Мөхәммәтов, Дмитрий Евторов, Эдуард Мөхәммәтҗанов, Татарстан яңалыклары, Буа һәм Тәтеш районнары.